Hayırlı gün isenmesiz Яңа Гасыр kanalında Kanun, Parlament, Cemiyet programması atlanan siyasi, içtimai vakıgalar turunda beyan eterbiz. Bu atana devlet saytının şirattағы sesiyesinde Respublika büdjeti ütelişi turunda söz vardı. Tatarstan'ın Hesap Palatası işçenligi hakkında atçot tınlandı. Депутатлар 24 мәсьәлә, шул исәптән 11 республика законы проектын, 2 федераль закон проектын карады. Сессиядан безнең репортаж. Доброе утро, добрый день, уважаемые депутаты Государственного совета. Бу утырышка депутатлар ай ярымлык тәнәфестән соң җыелды. Уларда дәүләт советына өстәмә сайлау үтте. Анда иң күп тавыш җыеп Ярчалының электротехник округыннан Руслан Нигъмәтуллин депутат булды. Бүген аңа таныклык тапшырдылар. Давайте поприветствуем его с избранием. Татарстанның яшьләр эшләре министры Ринат Садыков шушы өлкәгә кагылышлы сәясәт турында чыгыш ясады. Бездә 14тән алып 35 яшькә кадәрге 1 миллионнан артык кеше яши. 2028 елда бу категория 100 меңгә кимиячәк, ди министр. Статистика фиксирует снижение рождаемости, значительное количество разводов. Шуңа күрә министрлык яшьләргә гаилә кыйммәтләрен төшендерү, асылын аңлатуда маяк булып торырлык республика программасы әзерли. Соңгы 3 елда дәүләт ярдәменнән файдаланып, фатир алучы яшь гаиләләр 1,5 тапкыр күбәйгән. Авыл яшьләренә кагылышлы программаларга игътибар зур. Авыл хуҗалыгы министрлыгы һәм икътисад министрлыгы белән берлектә авыл яшьләре программасының яңа редакциясе эшләнелде. Әлеге программа белән эшләү барышында бүгенге демографик хәл, миграцион процесслар һәм яшь гаиләләрнең аерылышу очраклары исәпкә алынды. Авыл яшьләрен чын мәгънәсендә төрле яклы ярдәм күрсәтү өчен финанс ягын җитәрлек булмавын аңлыйбыз. Эшмәкәрлекне үстерүгә аерым игътибар бирергә ниятләнә. Авыл җирлеге өчен бу үсеш ноктасы эш урыннары булдыру һәм тотрыклы хезмәт хакы алу өчен мөмкинлекләрнең берсе булуын аңлыйбыз. Шуңа күрә, хөрмәтле депутатлар, 2024 елга һәм аннан соңгы елларга Татарстан Республикасы бюджетын карау нигезендә без сезнең ярдәмегезне өметләнеп калабыз. Татарстанның яшьләр сәясәте турындагы законына үзгәреш кертергә кирәк, ди министр. Чөнки 90нчы елларда эшләнелгән бу документ искергән. Это работа не только Министерства молодежи, и вопросы культуры, вопросы образования, вопросы работы по месту жительства, семейные ценности и все остальное совокупно влияет на то, кого мы получим завтра, вот в этой обстановке, в которой противостоят нам в этой воспитательной работе порой и гаджеты, и интернет, и недружественные страны, которые, значит, на эту молодежь пытаются негативно повлиять. Мне важно, вот я как председатель парламента сегодняшней Республики Татарстан, сказать, что у нас создаются условия для того, чтобы молодежь работала в кружках по интересам, занималась спортом, физической культурой, поправляла здоровье, художественной самодеятельностью, и не только в городах, где для этого представлены хорошие условия, но и в сельской местности. В последние годы многое делается для того, чтобы молодежь себя в этом нашла. 2022 елда Татарстан бюджетына Россиягә карата кертелгән икътисади чикләүләрнең йогынтысы көткәннән уңайрак булган. Казна үтәлеше турында финанс министры чыгыш ясады. Барлык планлаштырылган программаларга акча җитте, диде ул. Бу чыгымнар хисап елы дәвамында бюджет һәм автоном учрежденияләрнең эшчәнлеген тәэмин итәргә, май указларына кертелгән аерым белгечләрнең хезмәтенә түләүне кертеп, бюджет өлкәсе хезмәткәрләренә эш хакын вакытында түләргә мөмкинлек бирде. Моңарчы без республикада тупланган салым керемнәренең 75%-ын федераль үзәккә җибәреп, 25-ен генә үзебездә калдырсак, үткән ел бу пропорция республика файдасына үзгәрде, ди парламент рәисе. Мәскәүдән 84 миллиардка якын дәүләт ярдәме алынган. Здесь надо спасибо сказать правительству нашей республики, Министерству финансов. Честно говоря, прогнозы были очень непростые. На 22-й нелегкий год. Он и на самом деле оказался трудным. И надо сказать, что экономика республики, хозяйствующие субъекты смогли в этих условиях удержать свои позиции и обеспечить формирование запланированного бюджета, который сегодня нам докладывают.
Әміне мәжбүри медицина иминиятләштерү фонды аша бирелгән 22 миллион сум акчаның максатчан кулланылмавы ачыкланган. Безнең медицина оешмалары тиешле документта булмаганнарга да 5 миллион сумнан артык бушлай хезмәт күрсәткән. Моңа кем гаепле? Бүген депутатлар ведомство җитәкчесеннән җавап таләп итте. Наша задача контрольная функция. Мы выявляем факты и наказываем за это. Вы с этого вопроса не соскочите. Не соскочите. Осуществляйте контроль. Посмотрите, значит, как так нецелевое использование в пределах такой суммы, которую называют депутаты, если это подтверждается. Это же приличная сумма. Вы, пожалуйста, контрольные функции с себя не снимайте. Мы не снимаем. И не ждите, когда прокурор придет и вас снимет. Дәүләт сайты Татарстанда Конституция судына алмашка оешкан яңа орган Конституция советы булдыруны хуплап тавыш бирде. Ул халык үзүрләре буенча законнарның, норматив актларның Конституция нормаларына туры килмәвен тикшерәчәк. Ул аерым дәүләт органы булачак. Дәүләт органы булачак. Аның үч агзасы, аның составына шулай итеп, анан обслуживающий бер персонал. Мы пришли к выводу, что надо сделать его самостоятельным, небольшим, но авторитетным, для того, чтобы конституционность и возможности населения обращаться в конституционный вот этот совет мы сохранили в республике, чтобы не ездить в Петербург. Май айында парламент утырышы булмагангамы, бүгенге сессиядә шактый күп мәсьәлә каралды. Һәм ул озакка сузылды, 5 сәгатьтән артык барды. Бу вакыт эчендә депутатлар ил хөкүмәте җитәкчесе Михаил Мишустинга мөрәҗәгать юллады, Спас районының шикләрен үзгәрттеләр һәм республикадагы төп басмаларның берсе Республика Татарстан газетасының баш мөхәррирен алыштыру өчен тавыш бирделәр. Газетаны 2004 елдан бері җитәкләгән Александр Латышев мөхәррир вазифасыннан үзе теләп китәргә булган. Бүген аңа күп еллык хезмәте өчен дәүләт сайты җитәкчесенең рәхмәт хатын тапшырдылар. Бүген үк газетаның баш мөхәррире итеп моңарчы Татар информ мәгълүмат агентлыгы шеф редакторы вазифасында булган Алексей Угаровны билгеләделәр. Беренче июньнән илдә электрон тәмәкеләргә кагылышлы яңа канун гамәлгә керде. Хәзер аны 18 яше тулмаган балаларга сату, кибет киштәләренә кую, рекламалау тыела. Бу балык булмаганнарның сәламәтлеген саклау, аларны никотинлы матдәләр йогынтысыннан арындыру өчен эшләнә. Бу атнада Яшь гвардия оешмасы вәкилләре башкала кибетләрендә әлеге законның үтәлешен тикшерде. Планнарында 200 кибетне йөреп чыгу иде. Беренче кагыйдә бузучылар да ачыкланды. Илдә яман гадәткә каршы ничек көрәшергә уйлыйлар? Электрон тәмәке сатучыларга нинди таләпләр куела? Инзилә Хусаинова шул хакта. Вот премиальную жижухаску можно? А паспорт есть у вас? С собой нет. Бу Казанның Вишневский урамындагы тәмәке, кальян, вейплар сатыла торган кибет. 15 яшьлек малай яшерен камера белән электрон тәмәке өчен махсус сыйыкча сорап керә. Тик сатучы бәлик булмаган балага аны бирми. Yok satmadılar. Мин кибеткә кердем. Документларны сорадылар һәм сатмадылар. Аның артыннан ук кибеткә тикшерү белән Яшь гвардия эшләр керә. Алар 18 яше тулмаган балаларга электрон тәмәке саталармы, юкмы икәнлеген ачыклый. Бүген 3 сәүдә ноктасын карадылар. У них есть, да? Просто видишь, они... Да, вы товары складывали. Да. Рейдны 1 июньнән үз көченә кергән яңа канун үтәлешен тикшерү өчен оештырганнар. Ул 18 яше тулмаганнарга электрон тәмәке сатуны тыя. Шулай ук вейпларны ярминкә, күргәзмәләрдә, автоматлар аша һәм дистанцион рәвештә сатарга ярамый. Алар кибет киштәләрендә ачыктан-ачык күренеп тормаска тиеш. Яңа закон нигезендә электрон тәмәкене ташлама белән сату, аңа реклама ясауда рөхсәт ителми. Элегрәк бәлик булмаганнарга никотины 1 граммнан кимрәк булган сыйыкчаларны сатсалар, хәзер алай да ярамый. Никотинсызы да тыела. Готовились к закону, вот шторки заказали. Тиздән вейп киштәләрен каплап кую өчен махсус җайланма булачак. Закон әле яңа гына үз көченә керү сәбәпле без аларны сатып алып өлгермәдек. Көн саен электрон тәмәке сорап, малай кызлар керә, сатмыйбыз, канунга буйсынабыз. Шушы рейд кысаларында без күрдек, чыннан да 18 яшы тулмаганнарга бу электрон тәмәкеләрне сатмыйлар, ләкин кибет киштәләрендә һаман да алар безнең яшьләрнең күз алдында. Һәм инде бу нарушенияларны төзәтер өчен без Роспотребнадзорга мөрәҗәгать итәчәкбез.
Бүген тикшерелгән 3 кибеттә дә вейплар күз алдында киштә дә тора иде. Достоевский һәм Вишневский урамнарындагы сәүдә нокталарында киштәләрне каплап куя торган җайланмаларга заказ бирдек, тик әле кайтып җитмәде дип җавап бирделәр. Вишневский урамдагы тагын бер кибеттә махсус җайланмалар бар, тик алар тиешенчә кулланылмый. Почему они не закрыты? Ил буенча вейплар белән бәйле аяныч хәлләр булып тора. Әйтик, апрельдә Кемерово шәһәрендә вейп тартканнан соң 5-нче сыйныф укучысы үлде. Саратовта әле бер атна элек кенә электрон тәмәке көйрәткән малай хастаханәгә эләкте. Табиблар әле дә аның гомерен саклап калу өчен тырыша. Особенно вредно для молодого растущего организма. Электрон тәмәке яшь үсеп килүче организм өчен аеруча куркыныч. Күпләр вейплар тәмәкегә караганда зарарсызрак дип уйлап ялгыша. Аның төтене үпкәләргә тирәнрәк үтеп керә, чөнки сыйкчасына күп төрле маддәләр кушылган. Еш кына аларның составы да билгеле түгел. Кеше нәрсә тартканын да аңламый. Галимнәр вейпның бер капсуласында бер кап тәмәкедәге кадәр никотин барлыгын ачыклаганнар. Әмма соңгы тикшерүләр буенча электрон тәмәке үпкә авырулары килеп чыгу ихтималын 50%-ка, ә инде инсульт куркынычын 71%-ка кадәр арттыра дигән нәтиҗә ясыйлар. Кибетләрдә ачыкланган кагыйдә бозуларны хәзер Роспотребнадзор хезмәткәрләре тикшерәчәк. Кимчелекләрне төзәтү өчен 3 ай вакыт бирелә. Бу эш башкарылмаса, хуҗаларына 600 мең сумга кадәр штраф салыначак. Июнь уртасы җитеп килә, ә Татарстанда 75 күп фатирлы йортта капиталь ремонт башланмаган әле. 11 райондагы объектларда эшкә керешмәгәннәр. Казан, Яршаллы, Түбән Кама һәм Алабуга шәһәрләрендә дистәләгән биналарда төзекләндерү эшләре бармый. Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Татарстан премьер-министры Алексей Песошинга бу мәсьәләне контрольгә алырга кушты. Һава торышы матур булганда эшләп калырга кирәк. Төп максат эшне вакытында төгәлләргә ди Татарстан рәисе. Бу сүздән соң подрядчы оешмалар өстәмә бригадалар җәлеп итәргә ниятли. Ремонтны билгеләнгән срокта тәмамларга ышандыралар. Бу турыда Илдар Сафиуллин. По многоквартирным домам у нас 75 домов пока не начаты работы. Протокольно зафиксируйте, пожалуйста, то, чтобы немножко глаза открыть этим, и возьмите на контроль. Бу мәгълүмат шимбә киңәшмәсендә Рөстәм Миңнехановны гаҗәпләндерде. Җәй җитте, ә капиталь ремонт буенча эш башланмаган йортларның күп булуы борчу уята ди ул. Премьер-министр Алексей Песошинга мәсьәләне контрольгә алырга кушты. Если сейчас мы строительный сезон эту работу не сделаем, будем мучить людей осенью. Татарстанда 11 райондагы 75 йортта капиталь ремонт башланмаган. Түбән Кама, Алабуга, Яшелүзән, Бөгелмә, Зәй, Лаеш, Арча, Аксубай һәм Буада. Бу исемлектә Казан да бар. Башкала һәм Алабугадагы 2 йорт буенча подрядчы оешма да билгеләнмәгән. Бу борынгы тарихи биналар, документлары экспертизада. Менә капиталь ремонт башланырга тиешле объектларның берсе. Хәзерге вакытта без Казанның Гагарин урамындагы 79-нчы А йортының чормасында. Инде киләсе атнага монда тулы куәткә эш башланырга тиешле төзүчеләр барлык документ эшләре әзер. Мондагы иске шиферны һәм менә бу агач кырылмаларны сүтеп, яңа колай түбә ябачаклар. Киләсе атнада без эшләрне башлыйбыз. Бу түбәдә без полностью алыштырабыз стропильный системаларны. Бу йортка капиталь ремонтны икадом оешмасы ясарга тиеш. Быел яздан алып 4 объектны төзекләндергәннәр инде. Монысы 5-нчесе. Рөстәм Миңнеханов эшне тизләтергә кушканнан соң өстәмә бригадалар җәлеп итәчәкбез диләр. Киләсе атнада башлыйбыз. Безнең сроклар бер домга 1 ай. Ну, 3 атна где-то. Шул срокларда бетерәбез. Бу елны безнең 7 дом, 4 домны уже бетердек. Бу 5-нче дом башлыйбыз 2-нче атнадан и тагы 2 объект кала. 5-нче августларга полностью бетерәбез бөтен объектларны. Бу йортта яшәүчеләр ремонтның тизрәк башлануын көтә. Яңгыр яуганда түшәмнән тамчы тама диләр. Заявка биргән мужикларга. Ничә ел җирим инде, 3нче ел инде җиримгә заявка биреп. Иде бик салкын. Күршеләр әйтәләр, что это тама. Су тама дип. У меня на балконе. Яңгыр яуганда балкон ягыннан су агып керә, фатирның почмагы юешләнеп чыга. Татарстанның Торак коммуналь хуҗалык фондында әйтүләренчә, капиталь ремонт өчен акча бүлеп бирелгән төзелеш материаллары җитәрлек. 75 йортта ремонт башланмауны подрядчы оешмаларның берничә объектны төзекләндерергә алынулар белән бәйләп аңлаттылар. Әмма аларда эшне бер үк вакытта алып бармыйлар диләр. Рөстәм Миңнеханов кисәтүеннән соң бурычларны башкарып чыгуны тизләтергә ышандыралар. Бу хәлдә безнең куркыныч булырга тиеш түгел, чөнки бөтен подрядчиклар бөтен домга керергә тиешләр. Күбесе подрядчиклар 1-2-3 дом ремонтлыйлар. Шуңа күрә бер домын тәмамлаган өчен алар 2нче домга күчәләр. Шуңа күрә кушабыз 2нче башламаган домнарга күчәргә.
и вақытында капиталь ремонтын тамамларга. Түзелеш министрлыгында әйтүләренчә, быел Татарстанда капиталь ремонтка гадәттәгедән иртәрәк керешкәннәр. Чагыштыру өчен узган ел бу вакытта эшләрнең 25% башкарылган булса, быел 50%-тан артыгы үтәлә. Общее выполнение строительно-монтажных работ составляет 50%. Гомумән төзелеш монтаж эшләре 51%-ка башкарылган, сезонлы эшләрнең 53% тәмамланган, 192 йортта төзелеш эшләре 70%-ка төгәлләнгән, 55 объектта капиталь ремонт ахырына якынлашты. Хәзерге вакытта Татарстанның 41 районында 662 объектта капиталь төзекләндерү бара. Бу эшләргә 15 төзелеш компаниясе җәлеп ителгән. Быел барлыгы 737 йортны ремонтларга ниятлиләр. Рөстәм Миннеханов эш башланмаган объектларда тиз арада капиталь ремонтка керешергә кушты. Килешү нигезендә ноябрь башына кадәр төзекләндерүне тәмамлау шарт. Яңа уку елына Татарстанда 11 мәктәп төзелә. Шуларның 4-се Казанда ачылачак. Бу соңгы 10 ел өчен рекордлы күрсәткеч. Эш шунда ки, балалар саны арта. Уку йортларында урын җитми. Белгечләр менән 90-нчы елда туган кешеләрнең балалары мәктәпкә бару белән бәйли. Ул елларда республикада да, илдә дә бәби бумы теркәлгән. Сибгат Хаким урамында барган мәктәп төзелеше белән министр Марат Айзатуллин танышты. Гомумән алганда яңа мәктәпләр якынча 10 000 бала сыйдырышлы. Бер генә сменага күчү өчен бу җитәрлекме? Татарстан белгечләре нинди федераль программага зур өмет баглый? Алия Хайретдинова репортажы. Сибгат Хаким урамындагы мәктәп Казанда төзелә торган 4 учреждениенең берсе. Ул 3 катлы, 2 бассейнлы, 2 спорт заллы булачак. 1224 укучыга исәпләнгән. Хәзер зур төзелештә 200-дән артык кеше 2 сменага бүленеп эшли. Мәктәбенә киләбез инде эшкә. Тырышабыз инде булсын дип. Монда яңа йортлар төзелә бит инде. Садыйгы бар иде, мәктәбе юк иде. Шул мәктәп балалар укучыларга укырга булсын дип Biz кеше спортзалда, монда основной өлеш эшләр бетте. Хәзерге вакытта покраска эшләре бара. Бу еллар линолеум җәяләр, электр чыбыклары, су турбаларын тикшерәләр, июльдә мебель җиһазлар кайта башлый. Безнең объектта бүгенге көндә дизайн проект һәм проект буенча тиеш булган материал уже алынган. Кайсыр материаллар уже монда алып килгән, так что аның белән проблемалар юк. Линолеум безнең килә Франциядән, калганы практически үзебезнеке. 1 сентябрьгә Татарстанда 11 мәктәп төзеләчәк. 4-се Казанда, 2-се Яршаллыда, 5-се Татарстан районнарында. Аларга 10 000 бала укырга керәчәк дип көтелә. Әмма бу бер генә сменага күчәр өчен җитәрлек түгел дип белгечләр. Вот это вот все мы отработали, все как панно будет с этой стороны, рисунки, да, здесь все плитки. Республикада 11 мәктәп салу өчен Мәгариф илкүләм проекты буенча 16 миллиард ярым сум акча бүленгән. Бүген эш барышы белән министр Марат Айзатуллин танышты. Республикада халык саны арта ди ул. Татарстан буенча ел саен 3 миллион квадрат метрдан артык торак тапшырыла. Балалар күп, аларга мәктәптә урын җитми. Понятно, что этих школ, конечно же, не хватает. Без мәктәпләрнең җитмәвен аңлыйбыз, әмма булган программа белән генә күләмле эшне кылычлап бетереп булмый. Шуңа күрә без тагын бер федераль программаны гамәлгә кертерләр дип ышанабыз. 11 мәктәп төзелә, әмма бер сменага күчәр өчен кимендә 15-16 кирәк. Шул рәвешле республикада 2 сменага бүленеп уку проблемасы әлегә калачак, ә менә мәктәп һәм балалар бакчасы салу өчен җир җитмәү мәсьәләсен хәл иткәннәр. Яңа торак комплекс төзи башлаганчы социаль объектларга дип җир кишәрлекләре бүлеп куела. Наверное, в центре города сложно будет. Казан үзәгендә мондый зур мәктәпләр салып булмас әлбәттә, ә менә яңа торак комплексларга килгәндә эш башкачарак. Аның планын төзегәндә үк мәктәп, балалар бакчасы урыннары билгеләнә. Бу эшне без район җитәкчеләре белән гел контрольдә тотабыз, нормативларга туры китереп төзибез. Сибгат Хаким урамында урнашкан торак комплекста да балалар бакчасы булган. Мәктәпне дә зарыгып көткәннәр. Бу мәктәпне бик көтәбез. Минем олрак кызым бар. Ул кызым да шушы мәктәпкә барыр дип көтәбез инде. У меня 3 внуков в этом районе живут. Минем монда 3 оныгым яши, улысын еракка Адымнар мәктәбенә йөртергә туры килде. Хәзер бу мәктәп булгач монда күчәр инде. Якын бит, әниләренә дә җайлырак. Республикада хәзер 3 яңа балалар бакчасы салына, 86 мәктәп, 143 ашхана, 10 ресурс үзәк, 5 тулай торак төзекләндерелә. Зур эшкә якынча 28 миллиард сум акча тотачаклар. Бу атнада сишәмбе рус теле көне һәм Александр Пушкинның тууына 224 ел тулуны билгеләп үттек. Аның датасы очраклы сайланмаган. Нәк 224 ел элек бу көнне Александр Пушкин туа.
2011 елдан 6 июнь президент Владимир Путин указы негізінде рус тілі күні боларақ белгілеп өтіле башлай. Қазанның Пушкин хайкелі янына шиғрият бәйрәменә килүчеләр йөзләгән кеше иде. Олысы да, кешесе дә бүйік әдип әсәрләрен яттан укый. Безнең шагыйрьләр Пушкинның татар әдәбиятына ясаган йогынтысын ассызыклый. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменнән котлау сүзләрен җиткерде. Бүген дөньяда 260 миллион кеше рус телендә сөйләшә. БДБ илләрендә 2023 ел рус теле елы дип игълан ителгән иде. Тулырак Гөлназ Сайфетдинова. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над убитом. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Она внимала мне с улыбкой и слегка по звонким скважинам пустого тростника уже наигрывал я слабыми перстами. Я помню чудное мгновение, перед мной явилась ты, как мимолетное видение, как гений чистой красоты. Бу шигырьләрне ничә буын ятлаган һәм хәтерендә калдырган. Алар бүген дә яңгырый. Еллар үтә, Александр Пушкинның иҗаты мәңгелек. Казан үзәгендә бөек шагыйрьнең һәйкәле янында елдагыча аның иҗатын яратучылар җыелды. Тукайның үзенең дә сүзләре бар. Пушкин или Лермонтовтан үрнәк алам, акрын югарыга үрле барам дип. Һәм безнең Тукайдан алып бүгенге көнгә кадәр һәр шагыйрь ничек кенә булса да барыбер Пушкинның иҗатына мөрәҗәгать иткән, үзенең иҗатында аңарга таянып үзенең иҗатын үстергән. Тукайда бөек рус шагыйреннән үрнәк ала, аңа атап шигырьләр яза, аның әсәрләрен беренчеләрдән булып тәрҗемә иткән. Пушкинда Алла биргән дар дигән була Тукай аңа сокланып. Аның турында Аполлон Григорьев әйткән, это наше все, Пушкин наше все деген. Бұл рус әдәби телен үштуган кеше. Честно әйткәндә, менә бу халык әкиятләрен тыңлап, Арена радиона сөйләгән, халык сөйләмен әдәби телгә әйләндергән бөек шәхесләрнең берсе. Пушкин Казанда булган күренекле шәхесләрнең берсе. 1833 елның сентябрендә ул биредә нәкъ 2 тәүлек 7 сәгатькә туктала. Россия шәһәрләре буйлап сәяхәткә чыккан була, материаллар туплый. Соңра хатынына язган хатында бу якларга юкка гына чыкмадым дип язган. Тупланган материалларын Пугачев тарихы һәм Капитан кызы романнарында куллана. Бөек шагыйрьгә һәйкәл ул тукталган йортлар, урыннар үзәктә Пушкин урамы, аның исемен йөрткән уку учреждениеләре, биналар, башкалап Пушкин хакында истәлекләрне әле дә саклый. Все дело в гениальности ваших творений. Они понятны и близки каждому думающему и чувствующему человеку. Шигърият бәйрәме опера һәм балет театрында дәвам итте. Монда Пушкин шигырьләрен балалар да, олылар да сөйли. Танылган актер Вениамин Смехов башкаруында да яңгырадылар. Брожу ли я вдоль улиц шумных, вхожу во многолюдный храм, сижу меж юношей безумных, я предаюсь моим мечтам, я говорю, промчатся годы, и сколько здесь не видно нас, мы все сойдем под вечные своды. Залда шагыйрьләр, зыялылар, укытучылар, тантаналарда республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тә бар. Бөек шагыйрьнең туган көне рус теле көне белән республика рәисе исеменнән котлау сүзләрен Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җиткерде. Говоря об Александре Сергеевиче Пушкине, Анна Ахматова отмечала, он победил и время, и пространство. И действительно, по прошествии более 2 столетий, народная тропа к его величию не зарастает. Уңышлары, нәтиҗәле хезмәтләр өчен бүген мәгариф, мәдәният хезмәткәрләренә дәүләт бүләкләре һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Барлыгы 8 кеше бүләкләнде. Тукай районыннан 40 елга якын рус теле һәм әдәбияты укыткан Флора Сәләхова атказанган укытучы исеменә лаек. Республикада рус теле буенча бердәм дәүләт имтиханыннан уртача баллар ил күләм күрсәткечләрдән югарырак. Узган ел 72 балл була, Россия буенча 68 балл. Олимпиадаларда да урын алабыз. Республика күләм төрле конкурсларда җиңүчеләрем бар минем. Бер укучым 17 елны международная олимпиада по русскому языку среди учащихся школ, национальных школ, да, призер был, да. Не сравнятся с тобой небеса и моря. Тантаналы концерт Пушкинның шигырьләре, җырлар белән үрелеп барды. Киләсе елга бөек шагыйрь тууына 225 ел. Республика рәисе аны югары дәрәҗәдә билгеләп үтү бурычын куйды.
Бүгінгі біздің тапшыруыбыз ақырына якынлашты. Игътибарыгыз үшін зур рәхмәт. Нәкъ бер атнан күрешкәнгә кадәр мин Фәйрүзә Мәҗитова сезнең белән сау булашам. Кануннарны белегез, парламент тормышын күзәтегез. Сау сәламәт булыгыз.